Хәерле көннәр, хөрмәтле Миңнеапыч, хөрмәтле җитәкчеләр. Безнең райондагы оператив обстановка беренчедән кыскача. Безнең инде 14 декабрь көнне Усть-Лиз шәһәре каршында безнең янәшәдә территориядә Агыйдел елгасы белән Кама елгасы кушылган җирдә Ике балыкчы батып үлә, өч балыкчы бергә барган булалар. Балыкка боз өстеннән икесе снегоходта, берсе артта тагылган чанада, икесе снегоход белән боз астына төшеп батып үләләр, берсе чанада булганы исән кала, янәшәдә торган балыкчылар үз көчләре белән коткаралар. Батып үлгән балыкчылар икесе дә удмурт гражданнары һәм инде территориальный происшествие Удмуртия Республикасы происшествие булып тора. Батып үлгәннәр 68 нче һәм 72 нче елгы гражданиннар. Шулай ук безнең бер пожар була 23 нче декабрь көнне. Бу инде сәгать кичке сигездә Мәсәд авылында Нефтяников 16 адресы буенча мунча яна дип хәбәр керә. Хуҗасы Маров Марат Федорович, 65 нче елгы. Янгын нәтиҗәсендә ике квадрат метрда мунча пиче янында мунчаның түшәме яна. Янгынның сәбәбе, мунча пиченең янгын куркынычсызлыгы таләпләренә туры килмәве. Материаль зыян 50 мең сум, коткарылган милек 700 мең сум тәшкил итә. Кешеләргә зыян тими. Шулай ук безнең инде хәзер Яңа ел мероприятиеләре, бәйрәмнәр. 25 нче декабрьдән башлап сигезенче январьга хәтле безнең Татарстан Республикасы карары буенча особый противопожарный режим һәм режим повышенной готовность шушы бәйрәмнәр вакытында инде монда инде особое внимание бирелә безнең булачак булырга мөмкин происшествиеләргә район күләмендә. Безнең инде иң беренчедән бу мәсьәләгә тукталганда һәрбер безнең район күләмендәге происшествиеләргә тукталганда КЧС составындагы оешмаларның җитәкчеләренә ответственныйларын назначить итәргә, шушы бәйрәмнәр вакытында безнең нинди генә происшествие булмасын, ответственный кеше булырга тиеш, безнең оператив службалар ансы само собой, алар постоянно эштә, һәм инде безнең коммунальный службалар, шулай ук безнең АТХ, И безнең администрация кешеләрен билгеләде, и шулай ук җирлекләрдә авыл башлыклары үзегездә шулай ук ответственный кешеләр булуын тәэмин итсәгез ие. Чөнки безнең елдагыча статистика буенча шушы ун көн бәйрәм эчендә республикада ун-унбиш процент погибших на пожаре туры килә шушы ун көн эченә. Һәм пожарлар саны да шулай ук арта. Нинди генә происшествие булмасын, без аларны оперативно иттереп реагировать итеп ликвидировать итсәк иде. Һәм инде безнең барлык җирлекләрдә иң урыннар билгеләнде, пиротехника урыннарын куллану буенча авыл башлыкларының үз постановлениеләре белән безнең җирлекләрдә только шушы определенный урыннарда гына пиротехник изделиеләрне кулланырга ярый. Һәм инде, Айдар Әфкатович, сезне сорар идем, безнең һәрбер пострадавший кемнәр пиротехник изделиеләрдән сезгә обращаться итсә, безгә хәбәр итсәгез и, без аны Татмедиа, СМИлар белән бергәләшеп отрабатывать итәчәкбез. И безнең инде кала ике объект, ул масса күләм кешеләр булачак безнең бәйрәмнәр вакытында, төнге вакытны, бу безнең ЦРБ һәм картлар йорты. Игелек үзәгенә сорарыем шушы картлар йортын происшествиеләрне булдырмаска, безнең үткән елны беләс Азнакайда происшествие булды, аннан алда да Россиядә происшествиеләр булып, шушы основном бәйрәмнәр вакытында бәйрәм итәләр, тәмәке тарталар качып и серьезный объект булып тора, без дә аны тикшерәчәкбез үзебез, төнге вакытны да, көндез дә шушы бәйрәмнәр вакытында, анда да происшествиеләрне булдырмасак иде. Һәм авыл башлыклары, сездән сорарыем, бәйрәмнәр вакытында безнең Яңа елларда карлар бик күп явуы көтелә. Шушы бәйрәмнәр вакытында, Яңа елдан соң да юлларның чиста булуын тәэмин итсәгез ие. Чөнки безнең любой вакыт оператив службалар, беренче ярдәм бирүче службалар халыкка, халыкның өенә хәтле барып җитәргә тиешләр, нинди генә ярдәм кирәк булмасын аларга. Безнең пожарный безопас, пожарлар вакытында да, скорый помощь та бу мәсьәләгә дә бик җитди карасагыз ие. Барыгызны да киләчәк Яңа еллар белән! Әйтәсе сүзләрем тәмам. Так, сораулар, сораулар. Әйе. Менә бик еш кына бәйрәм чорларында да төнлә аварияләр була инде. Бигрәк тә груженный машиналар төшеп китә. Бу шоферлар һәрвакытта да МЧСка чыгалар һәм МЧСтан безгә чыгалар. Менә бу алай да битараф түгел, җирлек башлыклары бара инде булган нигә җиргә инде. Ләкин безнең кулда бер нәрсә юк. Менә шуңа дежурный тягачлар, дежурный техникалар куеп булмасмы менә шунда, ничек берәр нинди районнанмы? Чөнки алар инде хуҗалыкка карап торалар, алай да менә шулай туры килешеп эшләйбез аның көймә, ләкин аның тракторлары да урнашып киткән бар гараж эченә. Аның я ачкычы да качты болай соңгы. Төнлә бу әйберләр бик авыр тудыра. Менә шул мәсьәлә белән шуңа якын хәл чыгара. Нәрсәдер җавап бирә аласың? Ну, мин комментарий биреп әйтәсем килә. Иң беренчедән инде безнең шундый теге трассада нинди генә техника төшмәсен, иң беренчедән без җавап бирәбез общий район масштабында. Без дә шулай ук кешенең именно тормышы тормышы өчен җавап бирәбез. Әгәр дә өши икән кешеләр, то без аны җылыга илтергә тиешбез. Ә техника өчен безнең государство аның өчен җавап бирми. Техникасын уже чыгару буенча в частном порядке мин һәрбер җирлеккә, авыл башлыгына рекомендовать итәр идем. Үзегездә, сездә шәхси тракторлар бар, аларга шәхси рәвештә уже кеше кем шушы техникасын чыгарырга тели, акчагамы, ничекме, уже шәхси иттереп сөйләшсен. Телефонын бирәсез һәм шулай иттереп техникасын чыгаралар. Ә уже кешене коткару буенча без җирлекләрдә болай икән, ул авыл башлыклары сездә обязаны аны кешесен өшетмәскә, җылы булган помещениега, пункт временного размещениелар бар сездә, клублар, һәм без дә шулай ук крупный происшествиелар булса, монда китерәбез, пункт временного размещениеларга без аны обязаны разместить. Ә техникалар буенча минем тәкъдим шундый. Ну, Илшат Илфатович, карап бетерергә кирәк. Бу сорауга да төрле чак була. Шуңа күрә фикерләшеп алырбыз алты буенча. Мин нәрсә дим, авыл башлыклары, һәрберегезнең утырыш үткән булырга тиеш. Утырыш үткәрәсез, бәйрәм чыннарында иминлекне тәэмин итү буенча җирлектә. Шуңа күрә бу кәгазьдә обязательно эшләнгән булырга тиеш. Бу булсын, сезнең үткәрмәгән булса, үткәрегез, әле вакыт бар безнең. Шуңа күрә телефоннар бирелгән булырга тиеш. Һәрберегезнең, һәрберегез урында булырга тиеш. Бигрәк тә нәй, ёлкаларны карагыз. Кемнәрдә әле үтеп бетмәгән балалар, ёлкаларын карагыз. Нияз, картлар йорты миндә була инде ул бүген, но йөреп чыгыгыз. Ни, Илназ, сез дә буласыздыр бит инде анда, әйме? Безнең әнә, син әйткәнчә, ике объект, Айдар апач, кирәк икән син, персонал, Бөтен җаваплы замнарың кайсы көнне, нәрсә, что, к чему, нәй, пожарный выходларын кара, Нияз, тоже, картлар турында пожарный выходларын карагыз, кар басмамы, ишекләр ачыламы, менә аларны бөтенесен карап, тәртипкә китереп бетереп куегыз. Нәй. Дөрес әйтә, нәй, Илназ абыч та шул Яңа ел бәйрәмнәре эчендә или ут чыга, или нәрсә. Ну, сулар, ниләр буенча без сөйләштек, урыннарда сез тоже, авыл башлыклары, су булырга тиеш, шулай булгач, җаваплы су буенча кем тоже булырга тиеш. МКС булды, миндә тоже утлар буенча мин әйттем, райгаз булды, дежурство була аларның, була бөтен ниләре. Шуңа күрә бәйрәм чорына полный ни, график буенча эшләйсез. Тәк, безнең ничә пожар булды 2019 нчы елда? 48. Өчкә кимрәк. Өчкә? 51 гә, әйеме? Әйе. Күп инде барыбер, 48-е дә күп. Күп. Үлем очрагы күпме булды абызның? Безнең үлем очраклары булмады. Булмады, шулай бит. Ярый, утыр, рәхмәт.